Сәлем достым, һәм сәлем дуслар. Без Blitz опрос күзгә күз дигән тапшыруыбызны башлап җибәрәбез сезнең белән мин Миләүшә Ризванова һәм без башлыйбыз. Тагын бер кат хәерле көннәр дуслар. Бүген безнең рубрикабызның кунагы Татарстанның атказанган артисткасы Рәмзия Закирҗанова. Исәнмесез? Рәмзия апа, мин сезгә 30 секунд эчендә кызыклы сораулар бирәчәкмен. Сез аларга тиз генә җавап кайтарырга тиеш булачаксыз. Белмим, тиз генә барып чыгар микәнсең? Барып чыгармын. Белмим. Хәзер инде элек белгәннәрдә онытыла. Мин калса сез югалып кала торганнардан түгел. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Әйдә, карап карыйбыз. 1, 2, 3. Безнең илдә иң танылган театраль премия. Золотая маска. Әйе, дөрес алтын битлек. Кеше инде үлгән, ләкин барыбер җырлый. Бу хәл кайда булырга мөмкин? Радио. Һәм операда. Театраль тәнәфес башкача ничек атала? Антракт. Дөрес. Спектакль турында белдерү ул? Анонс. Һәм Афиша. дөрес. Театраль косметика ул? Грим. Кайсы театраль тамашада сөйләшмиләр? Балет. Дөрес. Майя Плесецкая ул? Балерина. Дөрес. Зәңгәр шәл спектакльнең композиторы? Салих Сайдашев. Афәрин, Сүнгән йолдызлар пьесасының авторы? Карим Тинчерин. Һәм соңгы сорау, 3-кә бүленгән 3 санны әйтеп бирегез. 3-кә бүленгән 9 инде. 9 тагын берәү. 27. Һәм тагын берәү. 51. Менә шундый безнең акыллы һәм юмор Рәмзия апа. Хөрмәтле тамашачылар, без сезне безнең театрда көтеп калабыз. Без әле генә күптән түгел генә чыгардык. Фәнәвил Галиевның Карт исемле әсәрен. Бик кызыклы, килегез, карарсыз, рәхим итегез. Дуслар, без сезне көтеп калабыз. Сау булыгыз.